Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Мин үзем 30 елга Әгерҗе районында яшәдек без. Ул Әгерҗе районында яшәгән вакытта госпиталь ачтылар. Мин укыйдым ул вакыт 4 класста. Шул сабый вакыттан ук без пионерлар соғыш вакытында бит инде Тимур командасын иштыралар, Тимур командаларын иштырдык, госпитальгә барып бирдек. Анда концерт куядырык. Күп вакытта шул әбиләргә барып, су керткән булып, үзебез сабый чакта бит инде алар янында шул савыт сабаларын жуып, идәннәрен жуып шулай итеп йөрдек. Аннан инде менә истәлектә калды бигрәктә Ижбуби дигән авыл бар анда Әгерҗе районында. Анда мәчет бар, бик зур мәчет, ул бик дини авыл. Шул мәчеткә безне караңгы төшкәннән соң алып киттеләр концерт куярга дип әйтеп, Ижбубига. Ни өчен? Чөнки без анда барып әз генә булса да акча эшлидек. И ул акчага без ниләргә госпитальдә яткан раненныйларга әйбер ала идек. Biz aladık kaşıklar, kaşık yok indi. Apalardan sırap alara akşam bire tırganıyık. Ondan sonra indi soğan alaydık. O soğanlarını uçturup şu soğanlarını госпитальga ite tırganıyık. Yangadan indi mine şundi ışırak buldu. Bizning yandağına poyez yolu ötediriye. Onun yanında var idi tege soğuş kuralların kitiret tırgan bir bazı dip ettiğimi şundi. Шунда каскаларына, мылтыкның түтәләрен алып кайтып, безнең яндагына Шурик дигән бер малай бар иде. Аннан соң инде башкаларны хәтерләмим бер дә. Без Тимур команданың бер отрядын иштырган булдык. Шушы җирдә минем әти шул поезд бара торган җирдә начальник милиция иде. Анда безнең тора торган йортыбыз мунча бар иде. Шул мунчага üstüne malaylar eyde biz bunda штаб ясыйбыз диделәр. Штабны ясап, тимер чыбыкны сузып безнең өйгә, алар үзләрен килүләрен китереп куялар теге нигә тутыралар иде. Ташларына мине чакырып чыгарлар, шуның звонок бирәбез дип. И шушы нигә белән командалар без нәрсә эшләдек инде? Вил дигән бер малай бар, аны фамилиясын хәтерләмим. Марат дигән минем классташ бар иде. Марат Шайхетдинов дигән. И Искра дигән иптәш кызым бар иде, Гарифуллина, аның әнисе шунда Бородино булып йөри, ике фамилия белән әтисе. Без военкоматка яздык, гариза сугышка җибәрсен дип. Шул гаризаны язганнан соң Сания дигән Музафарова дигән фамилиясын хәтерләм, Сания пионер бар иде. Безне чакыра, әйдәгез. Без военкоматка барабыз. Онтканбыз инде гариза биргәндә. Вакыт үтте бит, безгә бернинди ответ булмады. Шунда барып килсәк, менә партизаннар килделәр дип торалар безгә. Хәзер шунда әти дә утыра. Сез нәрсә, нинди гариза яздыгыз? Мин атаман булганмындыр инде, кыю булганмындыр. Әтигә карадым, әти ачыламы, без сугышка китәргә дип Сухари катырдык дидек. Безгә ответ паек дигән булып, әтигә күбрәк ипи бирәләр инде. Ул вакытта бурында калган яти армияга алмадылар аны. Шушы ипиләрдән әнидән сырый-сырый без аны минем сарайның түбәсенә калайга куеп ипи киптердек. Сугышка китәбез дип. Вагонга утырабыз да китәбез дип. Менә шушылай итеп бирдек без. Әбиләргә шул барайды инде. Кар көрәргә, су китерергә, идән жуырга, аннан госпитальгә барып концерт куя идек. Менә шушындай чаралар булды ул вакытта. Аннан соң инде әле хәтеремдә хәтта нидән чыгып, прохатныйдан чыгып барган вакытта госпитальдән бер моряк басып тора. Яшь кенә бер абый кеше. Мин аңа карадым да, абый, сезнең бу нәрсә язылган ТФ дип әйтәм. Нәрсә ул ТФ? Мин бит белмим инде. Яра подрастешь, уйнаш диде бу миңа. Әтигә кайтып сорадым, Тихоокеанский флот дигән сүз ул, кызым дигән булды. Менә шулай итеп, менә яшь чакта шулай булды инде. Аннан соң инде
Иң беренче эшли башлады мин 16 яшь тулган вакытта прокуратурада секретарь булып. Анда эшләгән вакытта бер вакытны мине чакыралар нигә Ранога. Әйдә, син җырларга биергә бик булдырасың, кыю кыз. Әйдә, син пионер вожатый булып кил әле мәктәпкә. Әтнә дә бу. Без инде әгәр безне әтнәгә күчергәннәр әтине. Ну, мин риза булдым инде әтигә киңәштем дә, әти әйтте, ярар кызым алайса. Прокурор Губайди дигән Әнвәр абый бар иде. Син китмә әле Зәкия. Син ди бухгалтер булып та эшләргә способный ди, башка эшкә дә ди. Шулай итеп анда эшләдем. Аннан бер ел эшләгәннән соң укытырга күчтем. Шунда укыткан вакытта безне всесоюзный сельскохозяйственный ниләр белән концерт самодеятельность буладыр Москвада. Смотр художественной самодеятельности. И безне кайсыбызны даяр китеп җибәрделәр, кайсыбызны сарык карый торган кеше итеп җибәрделәр. Без укытучылар түгел, бу сельский булгачтан инде имеш без авыл җирендә колхозчылар дип җибәрделәр. Бер ай шунда без биеп җирдек. 8 укытучы анда бар инде. Нидән? Әгерҗедән дә кешеләр бар иде, Лениногорскидан бар иде, Актаныштан менә шул бик күп җирдән җыйналганнар ул вакытта инде. Композиторлар да безнең белән Ркай Ибраһим Баянис иде, Җәүдәт Фәйзи композитор шулай итеп алар белән концерт куйдык. Аннан соң инде мин аннан тагын әтине безнең күчерделәр. Нигә? Шәймырзага. Анда шул әгерҗән Шәймырзага күчергән, Шәймырза әтнәдән күчерделәр шунда Чүпьяга. Менә монда килгәннән соң минем эш башланды инде. Укытучы булып эшләдем. Укытканнан соң безнең бу укытканнан соң мин иң беренче монда килгәч Түнтәр мәктәбендә укыттым. Түнтәр мәктәбеннән соң мине райком комсомолга член бюро итеп алдылар. Ярты ел гына укытырга туры килде Түнтәрдә. Райком комсомолдан соң яңадан монда отдел пионеров ачылды. Ул отдел пионеров ачылганнан соң инде мин шул пионер вожатылар белән эшләдем шактый. Аннан соң инде миңа китергә туры килде Кемеровский областька. Әтине тагын күчерделәр. Кемеровский областька, Гортайга. Анда вожатый булып эшләдем. Аннан кайтканнан соң инде шушында тагын эшли башлагач, район китте. 58-нче елда район киткәчтән район китер алдыннан мине хәзер чакырдылар да заводилом культура итеп куйдылар. Заводилом культура булып эшлегәнне башлап, мине ул вакытта җибәрделәр Москвага. Бер ай курста булдым. Усовершенствовал нигә кадровка. Аннан укып кайтып, күпме генә эшләгән идем. Безнең район бетте. Район бетте дә мин шуннан файдаланып инде балалар библиотекасына нигә укытучылар стажда дәвам итә дигәннән соң балалар белән нигә күчтем инде балалар. Балалар белән эшләгән вакытта отдел культурадан соң инде монда балаларга библиотекада эшләгәндә туры килде безгә зурлар белән ни белән балалар белән бергә бер кечкенә генә здание менә шушында каршыда инде безнең. Шуннан инде библиотека балалар өчен булмагач, мин йөри башладым инде. Заводилом культура булып эшләгән вакытта миңа киномеханиклар белән эшләргә туры килде, мотористлар белән. Монда инде яңадан туры килде. Нигә министерствога барып, мин бик озак йөргәннән соң аерым бер зданиедә бер аерым бүлмә бирделәр. Шушы элеккеге чиркәүнең өстендә зурлап библиотекасында булды, шунда аерым. Детскийда шулай итеп мин анда эшләдем. Хәзер яңадан 20 елга якын эшләгәннән соң мине Домбытыга заведующий күчерделәр. Шунда эшләп мин пенсияга чыктым. Әле нидә комзаводта укыткан вакытта Курамъял дигән авылда укыткан вакытта партия оешмасының заместителем. Нидә комзаводта эшләгәндә партия оешмасы секретаре. Үзем 4 классны укытам, завшкола.
Аннан соң партия оешмасы егетләре. Колхоз председателе бик зәһәр кеше ул вакытта. Ул 55-нче елларның самый авыр еллар бит әле. Хайваннарга да ашау юк. Семинарларны да итә кирәк. Кайсы вакытта үзем китәдем семинарларны да итәргә. Нигә? Менә шулай дип яшәп, мин пенсияга чыктым. Менә пенсияга чыкканча 60-нчы елдан бирле Совет ветеранов та эшләдем мин. Башта организацияны булды, аннан соң инде общий мондан инде сельсоветны булды. Devam ettim Sovet ветеранов и яңадан Женсоветта секретарıyım. Менә шулай дип яшәдем мин. Минем тормыш юлым шулай кызым. Рәхмәт. Менә 41-45 елларны искә төшерергә әле ул менә шул 4 ел эчендә ничек булды сезнең тормыш? Менә шул 40 сугыш башланган вакытта 41-нче елны мин бит әле бик яшим. 43-нче елны biz Sobuyunda çıkkanı yol itirge. Etiler bilen anda şu üzerinin organizasyonları. Şunda bir kişi gelip atlanıp gelip etti, soğuş başlangan deyip. Biz şundan nettik indi. Kaytık, soğuş başlangandan sonra tege işitkenden sonra indi. Sürmenin çençi yılda deysiz? 43. yılında bu. 43. yılında. Şul yıldağına Şul yılda iyi. Yok, 41-nче yılında, менә ялгыш әйтәм мин сезгә, 41-нче yılны нидә иштек без башта. Будённый, юк, Әтнә районында. Аннан соң без күчтек бит әле Әгерҗегә. Ни буенда ниндидер хәбәрне бик аңлап та бетермәдем яна, елга буенда чәй ичеп, шулай итеп утырган чагы юк безнең. Шуннан соң инде гел әбиләр янына барып, аннан соң инде сугышка әйберләр хәзерләгән булып, диге апалар янына киреп инде, нигә кайсына бияләй тегергә дип әйтеп, бир алмассызмы дип киреп, нитеп сорап, посылкалар хәзерләп, сугыш вакытында шулай иттек инде. Концертлар куеп, шул ярдәм итәдек. Аннан инде даже шул кадәр начар ел вакытта салып ашарга әйберләр булмагачтан, диге консерва савытлары, банкалар, шуларындагы госпитальгә бара торган ул вакытта бит инде бик кисәк кенә булган нәрсә булды, инвентарлар нәрсәләр юк. Менә шулай итеп шулай яшәргә туры килде. Тормыш иптәшегез белән ничәнче елда таныштыгыз? Менә аның да сугышка киткән. Мин аның белән таныштым 53-нче елда. Мин Бырнак дигән авылда укыта идем ул вакытта. Ул инде киткән 43-нче елны. 43-нче елны ул армияга киткән. Без Әгерҗедән күчеп, Әтнәгә килгән вакытта безне специаль вагонга тиеп җибәрделәр, милиционерлар ниләр белән инде нигә прицепить иттеләр безгә вагон нигә. Теге солдатлар бара торган вагон инде, вагон түгел ул вакытта ничектер. Вагон дип әйтим инде. Шул вагондан без төшкәнбез 43-нче елда нигә Әтнәгә бару өчен, нигә Оршага. Буларны прицепить иткәннәр. И вот миңа әйтә торган инде. Мин армиягә киткән вакытта син пацанка булгансың ишәл дип, действительно шулай. 53-нче елны без аның белән монда эшләгән вакытта ул военкоматта эшлидер иде. И шуннан очраштык без аның белән. Очрашкачтан шул кечкенә генә авылга тормышка чыктым. Әйтәләр инде, ничәне кызы. Менә шулай итеп, шушында авылга килде дип әйтеп. Авылда ул вакытта тагын тормыш авыр иде. Утын юк иде. Нигә ат чанасына кыш көннәрендә утынны салып кайтады да, шуны мунча ягучы чыш китереп кисә идек тә, су агып тора дип, пич ягалык мунчага. Ул вакытта бик авыр инде еллар. Аякка мен инде алар хайван асыйлар иде. Аякка өйрәндем чабата киергә. Чабата киеп, урманга барадыр, печән чабырга. Каша урлый әле анда. 40 миллиард печән чабырга да, урманга да. Кешеләр, иптәш хатыннар керәләр иде. Мин дә алар белән йөреп барам инде, мин әле ул вакытта урманның кая икәнен дә белмим, кияүгә барган ялым бигрәк тә. Менә шулай итеп, мин инде 22 яшь тулгачтан аңа бардым кияүгә. Иптәшем бик акыллы кеше иде, бик яхшы кеше иде, бик сәләтле.
Ул, ничек дип әйтим инде, бәйли дә беләдер, тегә дә беләдер, балта остасы искиткеч яхшы, аның бик алтын куллы кеше иде. Үзе военкоматта эшлидер инде ул вакытта. Менә шушы өйнең урынында йорт бар иде. Ул өйне шушы урын кирәк дип әйтеп салдырттырдым мин, сүттердем. Сүттереп, 30 меңгә шул өйне биреп җибәрдем балакаем. 30 меңгә. Бер кадагы да күгәрмәгән иде. Бер үзе эшләде дип ялган булыр. Түбәсен япкан вакытта туганнарыбыз килеп булыштылар әзрәк кенә. Без инде мин эштән кайтканнан соң шул әйбәтләп кенә аның чалбарын кийдем дә, икәүләшеп, кул белән ышкып, шоматадыр такталарны. Менә шулай дип яшәдек. Ничә балагыз бар, ничә? Икәү. Оныгым берәү генә, менә шушы оныгым гына. Әле менә январ айында, январның берсендә әтисе үлде. Әнисе Малмыжда, ул миңа әнә шулай булышып монда инде. Улым минем Казанда, ул тоже минем әтием юлынан китә, үткән вакытта кергән юл укырга медицинскийга, мәҗбүри кергә куштым инде мин аңа. Улым безнең дә туганнар арасында медиклар булсын дип, ул аны яратмады. 2 ел укыганнан соң бетерде дә китте армияга. Армиядан шул заочный милицияны бетергән Алабугада. Аннан соң сразу кергән нигә Академия Московскийга. Ул шул милицияда эшләп пенсияга чыкты, әлдә эшен дәвам итә барыбер. Анда инде минем бер кызым бар, кызымның кызы, улымның 13 кем внук бар. Менә шулар белән яшәп ятам мин. Килемнән дә бик уңдым, Аллага шөкер. Улым да бик акыллы, бик тәртипле. Менә шулай дип яшим. Исегезгә төшергән мизгелләр бармы? Кайсы вакытны аеруча күп исегезгә төшерәсез менә шул күргәннәрдән, үткәннәрдән? Күргәннәрдән шул әнә сабый чакта булган шул ничек итеп барганны. Даже менә акча әнә шул как раз бер кичкенә генә авылга театр куярга бардык. Киез итек вакыйгасы дигән. Хәзер әтим миңа өйгә алып кайтты, әнигә дә өйгә алып кайтты. Шул өйекне хәзер кидем. Элек бит инде ягырга бер нәрсә дә юк. Утын да юк клубларда. Утырырга урын юк. Бүкәнне ясыйлар иде. Кисеп нигә бүкән өстенә куялар озынча итеп такта. Кеше килгәчнә шунда гына утыра. Хәзер идәннәр җуылмый салкын булгачыннан. Пичкә якмыйлар клубта. Аны рәтләп караучы да юк. Бер вакытны, менә расстояние шулай гына да булмагандыр инде, якын булганнар күрәсең. Шул нигә театр куйганда хәзер мин шушы итегемне салып, иек белән йөргә тиеш булам. Берәү хәсала башлап, хай харап итә бит иегын, харап итә бит бу иегын. Буй бит инде шушы пычракка салып, дип тигеннән утыра бер апа кычкырып. Кайгырмагыз, әле өйдә тагын бар әнинеке, мин аны киермен дип, шуны театр куенда кычкырып утырам. Менә шулай итеп без булсын дип әйтеп, ничектер төннәрендә, көннәрендә дигәндәй нитә торган инде. Концерт куярга барадыр, театр куярга барадыр. Госпитальгә көн сайын барып эшләдек инде. Көн сайын госпитальгә бардык. Концерт куярга, раненаларга шул. Аннан соң инде мин ничек шулай блат булдым икән инде. Аптекага барып сөйләшеп, марля алдым. Марлеләр юк бит ул вакытта. Шул марлеләрне нигә медсестраларга биреп, менә шушыны кисегез әле, кулларын бәйләргә дип әйтеп, телемнәп шул нине марлена кискәләп, воен ниләргә инде раненаларны шулай итеп ничек итәр. Сезнең менә арагызда, янәшәгездә сугышны күргән кешеләр бар иде бит инде. Алар сөйлиләр менә, ничек итеп сөйлиләр иде сез үзегез? Ник менә иптәшемне сөйләгәнлегенә, ул инде башта орудиеда булган. Аннан соң танкист булган, соңыннан танкист булган инде. Менә ул сөйли инде, ничек итеп ачык көенчә окопта 10 көнгә якын окопта ятканнар. Ул булган инде хезмәт иткән Германиядә булган, Польшада булган, Карелиядә булган. Нидә как раз шу нидә ашарга булмаган бит инде.
біріншікті теге мөмкіншілік болмаған енді ашарға табырға орын болмаған. Командирлар әйткән инде қыш көнендә теге машиналар тезелеп ипи алып баралар икән. Әйткәннәр, давай, ничек кенә булса сез анда барыгыз да урлагыз. Шул ипиләрне алып, кечкенә генә итеп сыныклап шуны бүлгәннәр. Аннан соң яңадан сөйләде. Ниндидер, менә оныттым инде ансын мин. Диңгездә пароход, корабль булган инде анда. Корабльдә каядыр аракылар нәрсәләр алып баралар икән. Анда тоже әйткән командир берничә кешене җибәргән. Тегендә керә алмый икән, теге генә басма шикелле тарына басма салынган булган. Кайсы басмадан барып, кырыйдан гына үрләп, кайсы инде анда ди теге жуан бәйләнгән бау нәрсәләр шунда була өчен арканнар. Шуларга тотынып барады ди, шул аракыга барабыз дип әйтеп ди, күп кеше суга җыгылып төшеп ди, анда үлделәр ди. Менә инде үзләренең аш кийинчә дә тырышып эшләгән икән, сугышканнарын, берсен-берсе яклаганнарын бер кечкенә генә ипин дә бүлеп ашый торган идек без дип сөйләгәннәрен хәтеремдә. Менә шул чакларын. Ну, аннан менә еллар үтте, бер вакытны без бардык. Нигә Ташкентка барган чагыбыз булды микән? Отпуск вакытында или кая хәтерләмим инде. Шуннан кайткан вакытта хәзер нидә? Эзли әле минем ди Федоровны ди. Аның иптәшләре булырга тиеш дип. Алар бер экипажда булганнар, бу командир булган теге нидә? Танк түгел. Танкта командир булган. Моның белән ике рус җегете менә шәһәрендә антым инде мин аның хәзер. Шул шәһәргә туктыйгал ди. Самолеттан билетны миңа әйтмичә шунда хәзерне очырып алган булган. Самолеттан төштек без. Төштек тә хәзер ул телеграмма, берсенең адресын тапкан ул. Командировка баргачын эзләп тапкан да, шуннан шул адрес белән аңа звонит итте. Әйткән, мы приедем дип нигә инде шул шәһәргә. Менә онытты бит кайсы. Онытым шул хәзер. Шуннан ул кеше безне каршы алды, без анда бардык. Нигә шул көтеп торады инде хатынында. Шуннан бу әйтте, әйдә диде, мине Федоров, бу Федоров булмаган, икенчесе булган. Федоровны эзләп табыйк, монда не может быть ди бу. Юк ди, менә ди барыйк әле ди, менә справочныйга барып эзләйк. Справочныйга барган Гастрахта эшли икән бу кеше. Шуннан инде бит аңа ничә ел, 27 ел очрашмаганнарына, күрешмәгәннәренә, хәбәрләшмәгәннәренә. Шунда бардык без, әйттеләр инде, пока әле ул занято, начальник янында совещание бара, ул беткәч керерсез диделәр безгә. Көтеп торып барып кирдек. Хәзер барып кергәчнән бер таза гына аның качкысы бар инде. Бик таза гына кеше утыра өстәл артында начальник. Мин кирдем дә ишек катында бер урындыкка утырдым. Теге иптәше китте дә исәнләште. Вы меня знаете? Узнаете? Нет, диде. Теге әйтә, нет, не узнаю. А кто же вы, ди теге? Ну-ка, карап торып тордаган. Моның исемен әйтте хәзер. И шуннан соң булар кочаклашып җылаша башладылар. Хәзер алар җылый, мин дә җылыйм, һәм минем иптәшем дә җылый. Хәзер, а ты меня узнаешь, теге? Ой, братан, әллә кем дип әйтин моңа хәзер. Шулай итеп, менә 27 елдан соң очраштык без аның белән. Шуннан хат алышып тордык, телефоннан сөйләшеп тордык, кунакка чакырдылар безне. Менә шушындый булды инде. Очрашу булды аларның. Эзләп таптылар. Бер командировкага нәрсәгәдер барган инде ул. Менә оныттым бит шәһәрен. Әле тегендә теге шунда барганнан теге өстәл артында утырган Фролов өенә чакыргач, өендә үзенә утырып та икенче көнне сәгать 5-кә кадәр нитмәдек. Өйгә кайтмадык. Теге паркларда ятабыз, утыралар, искә алалар бөтәсе, менә шушылай итеп үтте безнең шушы гомерләребез.
Әмне элек ничек булганда, хәзер ничек булган, менә бу илдәге бөтен әйберне нитсәк. Нәрсәлеке? Илдәге бөтен состояниены дигән, илнең торышын карасак, хәзер менә ничек итеп бәялисез? Ничек бәялисең инде? Яшәү шартларын ниләр? Хәзер бик рәхәт. Элекке тормыш түгел бит инде. Бик рәхәт яшибез. Тынычлык кирәк. Самый главный тынычлык кирәк. Бердәмлек кирәк. Илнең бит тыныч булуы, халыкында ул бит инде яхшы настроение белән яшисең. Бөтен нәрсәгә күңел үсә. Элек бит аякка киергә бит сугыш вакытында бит чавата да булмады. Менә Борнак дигән авылдан җәяү киләдер име монда. Ул 11-12 километр. Көн сайын диярлек чакыралар. Мин завшколанда 4 класс, 4 укытабыз. Ранога чакыралар монда. Хәзер аякка нибә сапожканы саклап натабыз инде ул вакытта. Теге резиновый сапожкаларда менә мондый ишеннән теге шакмак тутырады тагын, или иске туфлины тыгып, шуның белән йөридер ишенде. Ә монда килгән вакытта мин заказ бирәдерим. Монда Иван дигән агай бар, менә шушы чиркәү каршында гына. Ул бабай да киеп китәдерим чабата, алып китәд дигән, моны кайтып җиткәнче теге карда кытырша теге ниләр була бит инде. Барып җиткәнче уже кайтып җиткәнче тишләй иде ул. Тегеннән килгән вакытта теге тишеген ташлыйдырым да, яңаны алып кайтканна тагын аны монда икенче вакыт киләдерим. Атнага 2-3 мәртәбә чакыралар монда. То партия оешмасы дип чакыралар. То Ранога чакыралар. Тагын нәрсә булса да, менә шушылай итеп яшәргә туры килде. Ну, аннан соң самодеятельность. Безнең монда самодеятельность бик яхшы иде. Менә Фарт Галиев дигән ишеткәнегез бармы сезнең? Фарт Галиев белән без бергә эшләдек. Фарт Галиев белән төшкән безнең анда качкалар да бар әле. Ни? Үзе күлмәкләрне тегәдер ул, үзе читекләрне тегәдер. Теге балалар арасына җыя торган клеенкадан читек тегәдер ул. Вот, аның белән бейдерим мин вакытта, Сәйфетдин дигән бер җегет бар, аның белән бейдерим. Бездә көн төне менә сәгать 12-гә кадәр репетиция булыр. Яшьләр киләләр. Бик яхшы оештыралар. Ну, яшьләр дә юк инде. Яшьләр бит башта Казандамы, кайда? Ну, барыр безнең клубның ялы бик яхшы тырышып эшли. Зав клуб бик яхшы. Зав клубы түгел, художественный руководитель. Бик тырыша. Марый киемнәрен тегеп, марый ниләр җырлап, биеп, Удмуртныкын, үзе Удмуртка, үзе марый телендә җырлый, Удмурт телендә җырлый, рус телендә җырлый, татар телендә, үзе гармунда да уйный. Менә шушындый тормыш безнең. Әтие нигезнең тормышы ничек булып? Әти безнең нигә әле менә как раз кичә телевизион ел дигән нәрсәсен карап утырдым да әтинең. 13 яшьннән менә антым шәһәрләрне антам бит инде хәзер. Хәтерем начарланды бик. Шунда китеп нигә Казакъстанга барып, анда эшләп, анда эшли 13 яшендә бай, 14 яшендә, 13 яшендә анда шактый эшләгәннән соң ничектер авылга кайта, ул Чаллы, мин родым нидән Чаллыдан, Чаллыда туганмын мин. Әтим, әним Чаллыдан кытыжа. Әти шунда дини нидә дә йөргән ул, укып, анда укыганнан соң моңа әйткәннәр, әйдә син кил, нигә милициягә эшкә кер. Әти безнең эшкә керә. Яшьли керә әле ул. Менә әйтәм, әллә 19 яшьтә кергән, әллә 20 яшендә кергән. Милициядә эшләп. Аннан инде аны укырга җибәрәләр. Курста булып кайта. Иң беренче шул нигә иң беренче Чаллыда эшләп, бу 31 елны килә нигә аны күчерәләр. Замначальник МВД итеп. Дубязга. Шул Дубязда торганнан соң мин ул вакытта әле шул 3нче яшьләрем генә булган инде. Мин 30нчы елда туганмын мин Чаллыда.
Анан біздің районға жіберділер енді. Анда інім туып, шошылай тұрып біз көшіп ішіре тұры келді, әті военный болғашынан. Шошындай нәрселер, тағын нәрсе етімін сізге. Тарихымды етіп бітірдім бабай. Болды, өзіңіздің тоғын есіңізде қалған бір нәрселер бар мısın? Нәрселер айтымын қызым, нендейрек нәрселеріне. Şu soğuş bilen belli hatirelerinde bizge kubrak kirek. Міне шул соғыш білен бізге бала шақта енді бізге макулатура жия, құшалар ие, темір жиярға туры келедір ие. Ана міне бейректе менің әгіржеде ана шул вил дегенлер білен әйтен бет неге бардық тағын заявление жазған егішін армияға кетеміз деп айтып. Біз барып кіргештен партизандар келділер деп тұра военком. Ол уақытта қайсы военком екенін білмейміз. Соңынан айттың бізге шул Соня апа. Әти отырайынды, мына қызым сен маңа да неше нәрсе шап бересің кер армияға кетерге деп. А партизандар келіп кірді деп олар сізне айткендер? Бізден күлелер. Қоя, 4-ші класста оқыған кішілер заявление жаздық армияға кетеміз деп. Mesela bizne nişi gider diyesinden nigene tavarni vagonlar yeri bit. Anda bizni yanına uzak gider kaysının kolu çıkan Nemeslerinin kaysının ayağı sınıp turadı işik yağmur bitmegeni anda sidigi katıp bitken işiklerde. Mene şunun için bizning indi aşı çıkadır ya. İymiş biz barabız. Etilerden yaşırıp ninin kanyusunu var yanında saray. Şunun üstüne ninin tege bunda lisi bulabilir. Eyver pişetar şu lisinin birini aldım da men eniden. Şuna kichkina ipiler sahari. Armiyaga barganda imiş sahari bile ketemiz biz. Әлі şuna түгел. Hazır o Vil degan malay edi birisi. Mena familiyasini unuttum aның da. Şu Vilning niye kopkan bulay Kirsov etik kiyadir endi. O vaqtda qizlar da yo'q ishinde. Bulay ochilgan. Nechta gidib borsin degandan. Mena munchik tiktiras ekan. Yarar, mena hozir men ham tiktirtam. Geroy endi men. Начальник emish. Sapojnikka bordim da aytdim, bizga kerak, narsa kerak. Bizga armiyaga kerak, ular bizdan kuldilar. Tegib berigizal dedilar. Deb aytdim, men tegib berigizal. Şundan bir kun turg'ashdan onda bordi. Oqsha kerak ish bizga hozir. Qo'yan olgan biz oqshani to'laymiz bilmayman. Mana shu aytirib tegi malayda armiyaga ketamiz deb hozirlarni bergan endi. Ikki malay, ikki qiz biz. Birisi Iskir degani. Sharafutdinov Murat bizda. Tozagina bir malay. Atisi kichkinagina malay da o'zakina koslapri endi ko'zlarda ratlabarak ko'rmaydi endi shunda. Şuşunday haller. Tatar Inform 1990-yıldan beri tatar hem rus tillerinde yangalıklar hazırlayız. Kompüter, planshet, smartfonda yangalıklar, fikir, күзәтү.